Дуа от сглаза. Әгъузу бикәлиматиллаһи тамма мин кулли шәйтанин вә һамма вә мин кулли гайнин ламма. Я прибегаю к совершенным словам Аллаха, чтобы Он защищал от всякого шайтана, вредоносного существа и от дурного глаза. Источник Сахих Аль-Бухари, хадис под номером 3371. Күз тиюдән дога. Әгъузу бикәлиматиллаһи тамма мин кулли шәйтанин вә һамма вә мин кулли гайнин ламма. Аллаһның камил исемләренә сыенам, һәртөрле шайтаннан, хәшәрәтләрдән һәм начар күзләрдән сакласын дип.